Елайыр районында «За единство страны, за бердәмлек» фестивале үтте. Оның секторында Асылташ төбәкара яшьтәр мәгариф форумы оештырылды. Һаумыһыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Башкортостандың яшь якташтар берлеге рәисе, Асылташ төбәкара яшьтәр форумы директоры Айбулат Ямилов. Айбулат Айзатович, һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Матур юлага әйләнгән яшьтәрнең Асылташ форумы был юлы Ямле Елайыр районында үтте. Шулай «За единство страны, за бердәмлек» фестивале үткәрелде. Сарала бөтәһе 4 майдансык эшләнә. Нинди майдансыктар тулырак һөйләп үтәгез инде. Беренче майдансык ул Асылташ булды. Икенче ел без фестиваль эсендә ошо форумда үткәрәбез. Һәм бу елны безнең булды туристический слет яшьтәрнең һәм эшләгән яшьтәрнең туристический слет булды. Һәм уннан тыш безнең выходцы булдылар. Улар төрле Мәскәүдә, Казанда, Челябинск областта һәм башка калаларда яшәгән яшьтәр безнең форумга килделәр. Шундый 4 майдансык фестиваль эсендә үтте инде бу елны. Был сараларның төп оештыручысы кем? Был сараларның төп оештыруы яшьтәр сәясәте министрлыгы, яшь якташлар берлеге, Елайыр районы безгә ярдәм итте һәм грант ярдәмендә, фонд грантов главы ярдәмендә эшләнгән был проект. Сараларның төп максаты һәм әһәмияте нимәләр? Яшьтәрдә яй көне йыеп, төрле мастер-класслар, образовательный өлештәр үткәреп, уларны берләштереп, таныштырып, шундый саралар үткәрергә планнар куелгайны. Без уларны эшләдек һәм яшьтәргә ял итеп, яңа учебный годка, яңа укыган елга керер өчен ошо майдансык эшләнә. Башка елдардан айырмалы быелгы сарала шулай эшләүсе яшьтәрдә катнашты, шулай бит? Әлбәттә, бу елны безнең шул туристический слет булды. Эшләгән яшьтәрнең уларның практика күбрәк булды, яңа майдансык ошо фестиваль эсендә үтте. Быга тиклем булай үткәргәнбез юк иде. Бик кызыклы үтте. Участниклар да, катнашучылар да үзләре әйтәләр, бик кызыклы булды. Елда үткәрергә кирәк дип харайлар. Форум төбәкара быел ничек катнашучылар күп булдымы? Катнашырга теләүчеләрдән гаризалар күп кабул иттегезме? Бик күп теләктәр булды. Теркәлү үткәндә безнең бик күп яшьтәр теркәлү үтте. Елдан ел Асылташ форумынан һәм фестивальгә да хандар күбәя. Һәм елда тырышабыз шул фестивальдә улайтырга. Бу фестиваль икенче тапкыр үткәрелә бит инде. Елда тырышабыз олорак эшләргә, күбрәк яшьтәрне йырга, шулайрак. Яшь сикләве бар инеме? 17 яшьтән 17 яшьтән 35 яшькә тиклем булды. Теркәлү шундый булды. Һәм Росмолодежь грантыга теркәлү отдельно безнең үтте. Яшьтәр арасында нинди майдансык зур кызыксыну уятты яшьтәрдә? Иң популяр майдансык нинди? Иң популяр майдансык ул шул активностьләрендә иң популярный батырларның ярышы, гонка сильнейших дип атала бездә. Унда яшьтәр төрле полоса препятствий үтәләр, баткакта баталар, команда белән йөгереп йөриләр инде. Һәм уларның адреналины сыгып, рәхәтләнеп, көлешеп, ошо препятствияны үтәләр. Уннан тыш безнең төрле саралар үтте. Ул концерт та булды, дискотекалар булды. Шуга иң охшаганы яшьтәргә шул гонка сильнейших булгандыр активностьтан. Уннан тыш образовательный блокта безнең бик яхшы булды. Шуга күрә отдельно там выделять булмый дип уйлыйм. Спикерлардан кемдәрне сакырдыгыз? Кемдәр сыгыш яһаны яшьтәр алдында? Спикерларда бик күп булды. Әйтеп киткәндә Дмитрий Каретко булды, Альбина Касенханова, Данияр Абдрахимов һәм башкалар булды. Мин үзем дә сыгыш яһаным һәм безнең сарала министр Вита Сабиров та площадка сыгыш яһаны яшьтәр алдында. Шулай ук форум секторында халдатка хат акциясы үткәрелде. Бuna ошо акция турында тулырак һөйләп үтәгез инде. Безнең яшьтәр катнашучылар бөтәһеле ултырып, свола булган безнең
якташтарга хат ядылар, организаторлар да, катнашучылар да бер вакытты алып, виз ядып, уларды гуманитарный помощь менен аларга ибәргә пландар куелган. Социаль селтәрдәрдә форумда башкорт телендә йырларга, хатта һөйләшергә рөхсәт ителмәне дигән мәгълүмат таралды. Был ысын барлыкка тап киләме, юкмы? Юк, тап килмәй. Был хейт дип атала бит инде хәзер современностьта. Безнең яшьтәр башкортча һөйләштеләр, йырланылар. Безнең хедлайнерлар да башкорт телендә сыгыш яһаны. Ул Бүрләр төркеме, Тимур Ямалов, Скани һәм безнең Сарала Звездная ночь дигән мероприятие үтте. Унда катнашучылар үзләре төрле номерлар күрһәтте. Һәм уннан тыш безнең усак янында, костер янында кисен бүтә программа үткәс, яшьтәр башкорт телендә йырлар йырлап, башкорт телендә, урыс телендә йырлар йырлап утырдылар. Шуңа күрә был тап килмәй. Елдан ел башкорт телендә һөйләшәләр. Асылташ форумы үзе 2017 елдан бирле үз эшен алып бара. Тап килмәй дип. Бөтенләй ысын барлыкка тап килмәй, шулай бит? Юк, тап килмәй. Бөтә Рәсәй яшьтәр Росмолодежь гранттар проекттары конкурсы йомгактарын игълан итүне бар яшьтәрдә зур түземһезлек белән көтеп алды, әлбиттә. Был юлы конкурс һөзүмтәләре буенча иң-иңдәре дип табылган 7 проект авторы грант алуга өлгәште. Икенче тапкыр был Росмолодежь гранты конкурсы үткәрелә. Безнең өчен бу бик шәп, чөнки бындай форматтар ул федеральный форумнарда еш үткәрелә. Безнең Башкортстанда шундый форумда үткәрү ул бик яхшы, чөнки федеральный спикерлар, экспертлар килеп, уларның заявкаларын карап, төрле информация, нимәкәйдә яхшырак эшләргә, нимәкәйдә өстәргә кирәк икән әйтеп, инструктаж үткәрәләр инде. Һәм 7 кеше грант тотты, улар яхшы итеп үзләренең грантларын эшләр дип ышанып калабыз. Республикабызда ысынлап та яшьтәр өчен бик күп фәһемле, матур, кызыклы саралар оештырылып тора даими рәвештә. Был форум Башкортстан башлыгы гранты ярдәмендә оештырыла. Без былтыр грант откайнык, уга тиклем тагы да бер грант откайнык Асылташ форумын үткәрер өчен елда тырышабыз, команда белән заявка биреп еңгергә, чөнки бик зур ярдәм килә ошо гранттар ярдәмендә. Форумды масштабнырак, күбрәк, яхшырак үткәрергә ярдәм итә инде. Фестиваль «За единство страны», «За бердәмлек» дип аталды. Исеме буенча барыһы ла аңлашыла, әлбиттә. Шулай да бердәм булу нимәнән башлана һезнеңсә? Минеңсә, ул яшьтәр танышып, аралашып, бер-бере белән һөйләшеп, дус булуы инде минеңсә. Һәм улар артаман Асылташ форумы, фестиваль «За единство страны» үткәннән һуң ел дәвамында бер-бере белән һөйләшеп, төрле проектларда катнашып, үзләренең инициативаһын күрһәтеп, яхшы проектлар эшләй алалар. Шул минеңсә ул бердәмлек, чөнки улар танышып, үз эшләрен апаралар. Киләһе форумда үткәрү буенча пландар билдәләнгәнме? Әлбиттә билдәләнгән. 2нче елны Елар районында шулай ук ошо форумда, фестивальдә үткәрергә пландар куелган. Чөнки был форум бик востребованный дип әйтергә мөмкин. Яшьтәр форум бетте генә, яшьтәр харай башланалар 2нче елны буламы юкмы дип. Шуңа күрә пландар куелган. 2нче елны Асылташ форумы һәм фестиваль үтәргә тиеш. Тулырак мәгълүматты кайда табырга? Тулырак мәгълүматты безнең социаль сетьләрдә Асылташ группасында карап була ВКонтакте. Уннан тыш яшь якташлар берлегенең страницасында һәм Баш молодежь министерствоның страницасында карап тулырак мәгълүматты танышып була. Һәм Асылташ форумы нисек үткәнен тагы да шул группаларда безнең карап аңлап, нимә эшләгәнде карарга мөмкин инде. Айбулат Айзатович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Киләһе форумдарыгыз да шулай кызыклы һәм фәһемле үтһен. Рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, студия кунагы Асылташ төбәкара яшьтәр мәгариф форумының оештыручыларының береһе Айбулат Ямилов менән Елайыр районында үткән «За единство страны», «За бердәмлек» яшьтәр форумы турында әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.